Başlaydık mı? Esselamu aleyküm cemaat. Selam dostlar. Yılmaylıları şunun indi. Motor yılmayasın. Senin keyfin bik yok şahra bugün Robert. Sen bizmasan? Min buzurga tırışırmın. Yoңалыклар белән әлбәттә. Бәлкем киресенчә кәефне күтәрер генә. Киттек, башлыйбыз. Хоп. Birinci яңалык синнән. Хатын-кыз бәхете. Һәм Бәллүр Сават ишек хитларының башкаручысы Дилә Нигъмәтуллина Абат кияүгә чыкты. Ну, Беләбез. Марат белән айрылгач, җырлаудан да туктады бит ул. Һәрхәлдә мине күргәнем юк аны. Ул хәзер ЗОЖ белән генә шөгыльләнә, спорт белән. Марат белән айрылдылар. Һәм ниндидер марафонын да бошлап җибәргән дип ишеттем. Сәламәт яшәү марафоны, әйме? Гимаевада да бар уландай бер, Нигъмәтуллинада да бар, һәм Уразовада да бар. Да. Тум-пам. Да. Ну без нәрсә әйтик инде? Диләгә гаилә бәхете теләп калабыз. Аның җырында хатын-кыз бәхете. Әйме? Нәкъ шулай. Кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми тәхете дә. Насип ит мине Ходаем хатын-кыз бәхетеңә. Син мине җырлый белми дисең. Роберт ярый син җырчы түгел әле. Мин рэпер. Но хатын-кыз бәхете теләдек. Бәллүр Саватлар бүләк иттек. Ярый, хәзерге яңалык миннән булыр. Санкт-Петербург хакимияте шәһәрләргә карны үзләренә чистартырга кушкан һәм моның өчен һәркемгә билгеле инде каршы тарткан кешегә 1000 сумга кадәр акча түләргә дә вәгъдә бирә хакимият. 1000 сумга кадәр. Бәлки ул 50 сумнан башланыр, бәлки 500 сум бирерләр. Һәм тагын иң зур сорау күпме чистартырга кирәк булачак икән шул 1000 сумны алыр өчен. Менә Роберт әйтәле, син үзең торган йорт ишек алдын кардан чистартырга риза булыр идең. Акчагамы? Әлбәттә риза булыр идем. Мисал өчен 100 сумга. Көн сайын 100 сумга. Вакыт буенча күп эшлисе бар анда. Син белмим менә. Ике көрәк караласы булырмы әллә инде? 3 төрле ишек алдын чистартырга кирәк булырмы? Юк, әгәр дә инде сорасалар, инде чыннан да безнең коммуналь хуҗалыклар менә ярдәм итегез дип әйме. Әлбәттә бушлай ярдәм итәбез. Без бит үз подъездыбызның патриотлары. Подъезд патриотлары. ПП. Әйтеп бетерим инде, ПП. Әгәр безнең узган тапшыруда алтын яңгыр турында яңалык булса, хәтерлисеңме? Бүген менә акча яңгыр турында яңалык бар. Так. Калифорниядә, ялгышмасам, Сан-Диего шәһәрендә инкассатор машинасыннан прям юлга долларлар коела башлый. $1000 коела башлый. Күз алдына китерә аласыңмы? Китерә алам. Моны күреп халявщиклар машиналарын туктатып акча җыя башлыйлар. Прикинь, ничәмә кеше $1000 җыеп кача алган. Син беләсеңме, бу яңалыкның бит әле күңелсез генә бер ягы да бар. Бар монда, әлбәттә полиция хезмәткәрләре моны игътибарсыз калдырмады. Кайберләүләрен шунда ук тоткарлаганнар. Калганнарын видео язмалар буенча эзлиләр. Әле команда. Андагы бәхетле сине чырайларны күрсәң, андагы елмаюларны күрсәң, нишләп Рәсәйдә түгелсең бу? Берәр Казан Орша трассасында. Менә беләсеңме, бер соравым бар сиңа. Менә син барасың ди юлдан, әйме? Каршыңда кинәт кенә бер акча капчыгы ятуын күреп аласың. Акча капчыгы? Не, доллармы, евромы анда, или безнең акчалармы? Ансы мөһим түгел, нәрсә булса да, син менә аны алыр идеңме? Бер капчыкмы? Әлбәттә алыр идем, һәм соңыннан подъезд төбендәге карны чистартмасым. Гүзәл. Әлбәттә алыр идем. Син алмас идем, юк. Нәрсәгә менә сөйлә шуны? Беләсеңме, бер бәхетсез бит инде аны шулай төшереп калдырган мискин. Ну сине бәхетле ясады бит. Юк, миңа кеше акчасы кирәк, мин ничектер менә. Аны нәрсәдән мин чынлап та куркам. Мин хәзер теге тамашачылар каршында нидер үземне яхшы яктан күрсәтергә тырышуым түгел бу. Ләкин чынлап та мин менә кеше әйберсенә кагылырга куркам. Чынлыкта ише шулай килеп чыкты да. Бу битрәм дип. Роберт, син безнең өстә усраклар йөрейме? Кемнәр йөри икән? Усраклар. Минемчә анда ниндер зоопарк урнашкан. Соң аларны Кара.
Қора, ишеттің бі? Bir günni Yeneşedegine ağuşu yılğanın Sıra yılğası ikenin aşıqlağanlar. Yok, şınap da şolay. Миңа қызық болып кетті, қызықсындырдың. Демек, бұл утрауда яшәүчеләр үзләренең елгасының Сыра елгасы булуын ачыклаганнар. Моның өчен хәтта тикшерү дә үткәргәннәр. Тикшерүчеләр килгән, экспертиза ясаган һәм чынлап та елгада гадәти генә су түгел, спирт катыш су агуын ачыклаганнар. Демек, күндіз светлые? Тінне темный барқытты. Шынап, бұл бірнен де күннің қойсы вақытына бәйлі түгіл екен. Соңырақ ашықланғанша, шул елға янында урнашқан Сыра заводының тұрбалары тишілген екен. Ондағы спирт елғаға ағып түшкенде. Сен маңа ышанасың мы, жоқ мы? Әлбәтте ышанам. Сенің яңалықтарға хаммасынан да ышанам. Айтамеш, күндіз олар екен светлые, гавайская. А ночью барқытный, темный, итемні. Сен мені шундай ұтырауға, yolға барарға тілер едің? Әлбәтте тілем. Сен бұл яңалықны, білесің нәрсе, сен бұл яңалықны сен яңалық кебек оқымадың. Сен бұл яңалықны әкият кебек Гавай тирелерінде ұтырауда. Соң әкият битинді? Әйе, ұтасында Йылға аға. Ғади йылға түгіл. Йылғада бір мигдар, 1% дәрежесінде спирт табыр үшін, ол йылғаға көпмі спирт ағызырға керексің? Әйтмәді. Жоқ, бұл менен күліп отыра. Жоқ. Шоллада яшәүші, әрбір бізге де таныш болған Агина Алтынбаеваны хастаханәгә психиатрия тикшеруіне жібергеннер. Яғни экспертизаға. Шуннан? Текшіріге деймді. Ләкин оланнан да қаша алған. Прикинь. Бұл қатын қыз легендар, хайләкәр бір... Шындай бір зот болып шықты. Зот болып шықты бай. Тағын шындай қызықлы yoңалық. 2021 жылының ноябріне Алтынбаеваға қаршы 9 жинайет іші қозғатылған. 9 жемәғі. Ноябрға қатар. Міне 21 жылының ноябрінде уже 9 жинайет іші бар. Бұл нендей қатынсың? Бұл... Yok, biz hazır nerede bolsa etsek hazır ana turda değil mi? Әйе. Bu bit ana көріп bizге Bizдің яңа келіп жетерге. Bizдің яңа келіп жетешек бит. Вы кто? Siz нәрсеге мен біріншіден біз сенің турда бір нәрсе де айтмадық, сіздің турда. Әйе, ғафу етіңіз. Бұл бары тек яңалықлар ғана. Yok, ғафу өтілмейміз енді, керек месе әлі пәкі. Оны қадар нәрсе, біз нәрсе аның... Біз қорықмайбыз. Біз нәрсе аның ортына типтік мәлі. Biz әшәкі сөзді айтмадық. Шәшін тарттық мәлі. Біз аның нәрсе эшләдік. Жоқ, міне, нендей қалдық, міне, сен ғыммен мына бұл қуаттың қыз турында нәрселер ойлайсың. Сен аның мажараларын қыммәсінде білесің бітінде. О бітінде Татарстанға ғана түгіл, Рәсейге тонылған бітінде. Роберт, білесің ме, мен бұл қуаттың қыз турында хатта ойларға да қорқам. Сен нәрсе ойлайсың? Сен мен қорықмайсың? Мен қорқудан түгіл, бұл мәғанасызлық ұлышылаған. Бұл бар тек иқтибар жетмей, һәм хайплана. Қойшанда болса мұның оқыры жетешек. Агина. Қараны менің тамағым ауырта. Олай бұлай Агина түгіл ме? Агина. Нәрсе сөйлеген настройка бара. Қозан сөйлей. Баш қала біз Қозанда 15 сағат 05 минут. Ұнытмадыңыз ма? Қозан сөйлей. Меңа қошын сөйлерге өреш алғынды? Татарстанның баш қаласы Қозан сөйлей. Болды ма? Болды. Роберт, біз Россия президентін қошын сөйлейші біз әлі? Қатырлейсің ме? 24-ші жылда ма? 2024 жылда біз қобат президент сөйларға тиіш бұлабыз. Тиіш біз, әйе. Әйе. Нешек ойлайсың, біздің президенті біз кім болар екен? Біздің татарлардың президенті Минниханов. Россияныкі. Россияныкі. Мен кімді сойларбыз екен біз? Нәтижеде кім жеңіп шығар екен? Сенің міне бірер нендей форазларың бар ма? Фикірің білән бүлішәлі. Медведевтір. Медведев жеңді деп ойлайсың, айма? Кім? Жоқ, мен білмеймін. Оңа Зюганов. Бәлки Зюганов та жеңіп қоярға мүмкін, әммә дә ләкин.
Америка Кушма штатының конгрессы. Әйе. Білем ойың алықлай іштігенім бар. Білесің мен, инде резолюция шығарған. Әйе. Әгер де 2024 елда қабат Путин жиынып шыға екен, олар бұл президентні хиш танымаяшақлар дей. Қабыл етмейшек. Әйе. Бұл сайлауларның нәтижелері білен олар келішмейшеклер. Ну, Сен нәрсе деп ойлайсың? Бұл әлбәттә ниндидер түгел закон форматында булмаячак. Бұл теге русча әйтеп әйтсәк рекомендательный характерда булачак әлеге резолюция. Менә шулай. Шулай тәкъдим ителер генә шундый резолюция. Әлбәттә, шулай тәкъдим ителә. Син менә бу тәкъдимгә фикерең нинди синең? Ну, демәк, әгәр дә хәзер бездә президент булмаса Путин, демәк Алла берсе АКШта президент булыр. Путин, әгәр дә Путин беләсеңме нәрсә диш? Әгәр дә мине монда кабул итмәсәгез, мен тегендә президент булачакмын, сездә. Һәм ул да шулай дәшәк. Һәм мин Россия президентын кабул итмәячәкмен, Путин әйтәчәк. Менә шулай, дуслар. Бу яңалыкны калдырсак кына ярый инде. Роберт, без безнең бит әле хәзер оператордан да яңалык килеп ирешәчәк. Әйе һәм. Ләкин аңа кадәр әйдә менә сөйләшик әле син менә монда кулларыңны как будет Йодрыкларыңны булга утырасың. Әйдә әле менә син беләбез инде, күпләребез белә. Син бокска йөрисең. О, монда яңалык менә әлбәттә бокска йөрим җәмәгать һәм сан. Менә әйт әле. Менә сез бит инде еш кына теге бергә бер каршы теге берәр рингта сугышасыз. Әйе. Менә син әгәр шундый мөмкинлек булса, ну кыз. Әйдәгез алыйга әле менә мәсәлән Татар эстрадасын. Татар эстрадасындагы койса артистны үзең каршыңа рингка чакырыр идең. Бу бит модны бит инде, трендта бит инде һәм сугышлар. Мин Татар эстрадасының кайсы вәкиле беләмен. Әйе. Теләсә кайсысы белән. Тукта инде теләсә кайсы түгел инде ир-атлар арасыннан дип сөйләшик. Ну мен теләсә кайсысы белән сугышырым. Рингта инде. Так, мәсәлән, бокс кагыйдәләре буенча. Әйдә булай әйтәбез хәзер. Ну кемне тәкъдим итә аласың, давай. Ришат Төхвәтуллин. Сан юкларга. Алга таба. Кем бар әле безнең шундый көчлерәк, гайрәтлерәк, мәсәлән Булат Нигъматуллин. Булат Нигъматуллин укрыша гына белә. Мин бит бокс буенча белә. Просто монда уже рапатаж. Булат абый юкларга. Менә туктап тор әле. Әтеге Дебер Шатырның җырчысы кем әле? Әсхәтме? Әсхәт. Ул бит әйләнә алмый. Мин пока арттан йөгрим, ул пока. Менә шундый көчле. Менә кара күрсәтә. Менә, булай, пока ул әйләнә, мин уже сан. Юкларга. Син нишләп әле һәрберсендә бәреп атарым дип уйлыйсың соң? Бәлки алар сине бәреп атырлар. Мин үз-үземә бигрәк каты ышанам икән, Гүзәл. Мин шундый. Бәлки алар сиңа караганда да көчлерәктер мәсәлән. Алар бит бокс белән шөгыльләнмәде. Булсасын, бәлки алар кунг-фу белән шөгыльләнәләрдер. Мин әйтәм, бокс кагыйдәләре буенча дим. Бокс кагыйдәләре буенча рингта. Син бит аны үзең тәкъдим иттең. Ну, ярый алайса. Гүзәл, ну давай. Син ада шундый провокацион сорау, пока безнең. Менә әгәр дә хатын-кызлар арасында шулай сугыш оештырсалар, шундый бой дип әйтегендәйме? Син кайсысы белән сугышыр? Монда MMA кагыйдәләре буенча. MMA, UFC дип. Әйтеп, менә UFC-ни караган бар. Син беләсеңме, син миңа ләйди аббревиатуралар әйтә аласың. Мин алар турында гомумән берни белмим. Икенчедән мин сугыша да белмим. Ярый, алай түгел. UFC MMA кагыйдәләре буенча түгел, BDSM кагыйдәләре буенча сугышырмы? Юк. Юк. BDSM? Әсәсең. Госпожа Гүзәл китеп җитте. Хатыш басмында. Утыр тегендә, ятында. Может, я выгляжу как пещерный человек, но я реально не знаю такие Нет, не как пещерный человек. Госпожа. Понятно. Ладно. Госпожа бы. Да. Ой, кара, так красиво. Там записывают, да? Меня она веселит. В среду над центральной частью России люди, как обычно, видели свечение. Некоторые испугались, некоторые нет. А по факту это оказался метеорит. Но в Казани никто не увидел. А, допустим, в Арске все снимали на видеорегистраторы. Что это было? Это типа
Элвин Грей прилетел. Бу yoqtirtuğunu көріп, кімдір астына түшқан, Нишләгән? астына түшқан, жіберген. Мына шуңа күрә әйтәм бит, метаболизм белән нине бутамагыз. Метеорит. Әлбәттә. Юк, бу нәрсә булган икән соң шунлыкта? Метеорит төшкән диләр бит. Бер нинди зыяны килмәде ди җир шарына. Шулаймы? Килмәячәк тә, тагын берничә дистә. Син менә мәсәлән аның яктылыгын күрдеңме? Юк, мин бар видеодан гына күрдем. Ну, прикольно күренә, прикольно күреш. Монда менә күрсәм, прикольно, смотри, дiyerek. Кара безнең камулящиклар лампаны алыштыра. Yok, kimdir aytan hadi, Elvin Grey kimdi diyor. Selam dostlar, келип жит. Я не пьяный, у меня настроение просто. Янауылдан нәрсәгә шулай дип әйтәм мин. Ни өчен? Чөнки ул янауылда бер зың җибәргән бит. Иш. Элвин. Һәм менә шундый хәлләр. 50 миллионлар беләсең син, Роберт. Валлахи янауылда не дип бит инде концерт вакытында теге җибәргән диләр. Һәм шуннан соң уйнамыйча йөрде. Ничек уйнамасын инде, аннан соң өйләнде инде. Ну шуңа күрә өйләнде бит инде. Уйнамыйча. Роберт, Әйе. хәзер сиңа Агина гына түгел. Элвин Грей дә язачак. Элвин брат. Ну шулай бит инде. 8. 9. 10. Мулла кигән иске тун. Иске тунның бәясе 152 сум. Мен синең телефон номерыңны әйтмәкче. Әмин нәрсә әйттем. Мин как раз таки үз телефон номерымны әйттем дә бит инде. 152 сум салып куйгызлар. Хөрмәтле караучыларыбыз, бу яңалыклар да сезгә ошагандыр дигән өметтә калабыз. Һәм киләсе чыгарылышыбызны да көтеп алырсыз бит, шулай бит. Алиф багашаган. Юк. Дип языгыз әле шуңа. Алиф багашаган бит әйме. Алиф ба укыгыз. Алиф бадан башлагыз. Киләсе очрашуларга. Ассаламу алейкум.